إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Her narsani ko'rib turuvchi va har narsani biluvchi Rabbimizga barcha maqtov ham ulug'lovlarimiz bo'lsin. Жерде de, көкте de, teran dengiz tüplerinde de, qarаңғы жер қойынларында да Аллаһы Тәгаләдән тузан бөртеге кадәр кечкенә нәрсә дә качып кала алмый. Авырлык килсә дә, җиңеллектә булсак та, без һәр чак бөек Раббыбыз Аллаһны бөеклибез. Аның безгә булган шиксез нигъмәтләренә шөкер итәбез. Аннан башка гыйбадәткә лаек булган hiç bir zat yok, ol birden bir hak ilah dip şehadet kitirəbiz. Yoktur anın tengdaşı, ol günahka şumuşu, hatalanışı bendelerin özünün mağfiratı bilen gafu ite. Ol izgilik kılışılarga özünün rahmeti bilen şükür ite. Allahu Teala'nın en mertebeli mahluğu bulgan Cebrail, Mikail, İsrafil, ölüm feriştesinden de üstün bulgan, hatta büyük garışten de mertebelerek bulgan, peygamberlerinin peygamberi, süyüklü peygamberimiz Muhammed'ke, onun ailesine, onun tuğru sahabelerine, Allahu Teala'nın selamı hem salavatı bulsun. Aziz Müslüman kardeşlerim, her kaysımız bu dünyada musafir yolçudur. Şişme suları bir toktavsız şeltirep akkan kibik. Bizning turmuş yılgabız, bizni her mizgil Rabbimiz karşına qaytuğa yakınayta. Amma birimiz de turmuş yılgabızның qaşan üzülesin, seferimizning qaşan bitesin bilmeybiz. Hem bäxetli şul bende, kim her daim şuşu seferi turunda uylay, unutmay, hem seferi için xəstərlik itib, izgi gameller jiya, özünün imanın, taqvalığın nığıta. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de aytdı: "Ve-tezevvedu." Jiyig'iz, xəstərlənig'iz, əzirlənig'iz. "Fe-inne hayr-zadi taqwa." Hem en hayırlı xəstərlik siz jiya turgan, siz toplay turgan en hayırlı xəstərlik ol taqvalıqtır. "Vattaquni ya ulil albab." Mingə taqva bulığız. Əmrlərimə buysınıb, tıyğanlarımdan tıyılıb, benim gazabımdan saklanığız, ey an akıl iyeleri. Aziz kardeşlerim, гадәттә biz turmuşta biləbiz, her patşanın onun yakın tiresinde özünün yardımçıları arasından, halk arasından özünün kulakları hem күзләре була. Алар шушы күзләр күреп, шушы kulaklar ишетеп, аңа төрле яктан яңалыклар, мәгълүматлар, хәбәрләр ирештиреп тора. Патша үзенә ирешкән хәбәрләр белән әлбәттә тәэсирләнә. Тегеннән ишетә, моннан ишетә һәм әлбәттә ул аның уй фикерләрен үзгәртә, төрле нәрсәләр турында уйларга мәҗбүр итә. Һәм ул ишеткәннәре, күргәннәренә нигезләнеп, шуларны уйлап, фикерләп, әмерләрен чыгара. Фәрманнар бирә. Шуңа күрә урысларда да свита делает королей дип әйткәннәр. Без кай вакыт җитәкчеләр бер кем белән дә бәйле түгел, алар независимый дип уйласак та, җитәкче үскәрәк менгән сайын, ул киресенчә аның якын тирәсенә бәйле була. Аңа нинди мәгълүмат җиткерелсә, ул шул мәгълүматкә
нигезләнеп, үзеннән әмер һәм фәрманнар чыгара. Әлбәттә, без яшәгән галәмнең, җир һәм күкләрнең үз патшасы бар. Һәм Аллаһ Тәгалә теләде, без яшибез дәүләтләр булып, һәр дәүләтнең үз патшасы, кайдадыр ул патша, кайдадыр ул император, кайдадыр ул фиргавун дип аталды, кайдадыр президент дип атала. Һәр шәһәрнең, районның түрәләре бар. Һәм әлбәттә, без сезнең белән безне йөрткән тәнебезнең дә, шушы 60, 70, 90 килограмм булган тәнебезнең дә үз хуҗасы, үз патшасы бар. Һәм ул безнең калбыбыз. Ул безнең йөрәгебез. Хәтта галимнәр калб, йөрәк, акыл, зиһенне бер мәхлукка да бәйлиләр. Әлеге патшаның да, мөхтәрәм җәмәгать, аңа хәбәр, информация, мәгълүмат ирештереп торучы үзенең ярдәмчеләре бар. Аллаһ биргән күз, ул мәхлукларның үзләрен күрә. Колакларыбыз тирә-юньдәге тавышларны ишетә. Кулыбыз, аягыбыз белән тотып, капшап, кай вакыт бу җиргә басырга ярыймы, юкмы дип басып карыйбыз. Борыныбыз белән иснәп карыйбыз. Менә шушы ярдәмчеләр безнең ишебездә утырган, безне йөртүче, безне яшәтүче патшага әмерләр, ягъни хәбәрләр җиткереп тора. Әгәр дә патшага хәерле нәрсәләр ирешеп торса, әлбәттә патша хәерле эш белән тәэсирләнә. Һәм ул тәннең бөтен әгъзаларына хәерле әмерләр бирә. Әгәр дә шушы кул аша, аяк аша, борын аша, күз аша, колак аша патшага хәерсез, файдасыз, кирәкмәгән мәгълүматлар ирешсә, әлбәттә ул патшадан тән әгъзаларына хәерсез әмерләр чыга. Бер яктан гаскәргә әмерне патша бирә, ә икенче яктан шушы хәбәрләрне патшага гаскәр җиткереп тора. Бөтен нәрсә бәйләнгән. Шуңа күрә динебез тәннең патшасын да патшага хәбәр җиткереп торучы шушы юлларны да төзекләндереп тора, тәрбияләп тора. Әлбәттә, безнең патшабызга, калбыбызга бик күп мәгълүмат, бик күп хәбәрләр, кирәк булганнары да, кирәк булмаганнары да безнең маңгаебызда булган шушы ике күзебездән ирешә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзенең китабы Коръәндә, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сөннәтендә шушы ике әгъзабызны, йөрәгебезнең ике ярдәмчесе булган, хәбәрдәре булган күзләребезне яман нәрсәләрдән сакларга чакыра һәм моңа бик зур игътибар бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: «Иннас-сам'a вал-басара вал-фуада куллу улаика кана алейхи мас'ула». Дөреслекдә, сезнең ишетә торган колагыгыз да, күрә торган күзегез дә һәм сезнең йөрәгегез, аңыгыз да кыямәт көнендә һәрберсеннән сорау алачаклар. Колак патшага нинди мәгълүматлар ирештерде? Нәрсәләр тыңлап йөрде ул? Файдалы әйберләрме? Әллә зыянлы әйберләр тыңлап йөрәкне боздымы? Күз дә җавап бирәчәк кыямәт көнендә. Ул патшага, җанга, күңелгә нинди мәгълүматлар ирештерде? Хәерле әйберләр карап йөрдеме? Әллә начарларын карап йөрәкне агуладымы? Һәр кайсысы җавап бирәчәк. Азиз дусларым, әгәр дә моннан 100 ел элек мисал белән булган бабаларыбыз заманына кайтсак, алар өчен әлбәттә 100 ел элек күзләрне саклау күпкә җиңелрәк булган. Чөнки телевизор булмаган. Алар шушы кичкенә генә тартманы ачып, бөтен дөньяны карамаган. Интернет булмаган. Татар авылларында
мөселман авылларында урамда яулыксыз гаурәт ачып хатын-кыз йөрмәгән. Хәтта олы әбиләребез сөйли, алар хәзер дә исән, Аллага шөкер, 50-60 елларда гына әле, сугыштан соң, кайчан татар кызлары шәһәрләргә, институтларга китеп, научный атеизм, динсезлекне өйрәнеп, хатын-кыз ул ирекле, ул азат зат, ничек теләсә шулай киенергә тиеш дип, яңадан авылларга кайткач кына әбиләр әйтәләр, шунда гына әле яулыксыз хатыннар урамга чыга башладылар. Әле 50-60 елларда да татар авылында гаурәт ачып йөрү булмаган. Һәм җәмәгать, әгәр бер кешенең, әгәр дә аның үз йөрәген фитнәләндерәсе килсә, ягъни күз аша гаурәт карап, кулак аша харам тыңлап, ул мәҗбүр булган аның урынын табырга. Күз фитнәсенең, кулак фитнәсенең урынын табырга. Ул мәҗбүр булган шунда барырга. Шуңа күрә кулак гынахасы, күз гынахасы өчен ул җәмәгать мәшәкатьле булган. Ул каядыр барып, махсус урыннарда күрергә тиеш булган ул гаурәтне. Әлбәттә, җәмәгать гади авыл халкы өчен эшкә чумган, тамагы ач сугыш вакытларыннан соң бигрәк тә гаурәт күрү өчен, әлбәттә, каядыр шәһәргә бару, ниндидер урыннарда катнашу, әлбәттә, ул инде бөтен кеше алай йөрмәгән. Әмма ләкин, менә җәмәгать, бүген без яшибез шундый бер чорда, шундый бер җәмгыятьтә, бүген уңыңа карасаң да гаурәт, сулыңа карасаң да гаурәт, алга карасаң да, артка карасаң да, бөтен җирдә күз фитнәсе. Һәм кеше җәмәгать әлеге фитнәләр белән ул бу фитнәләрдән кытыла алмый, урамда да, кибеттә дә, базарда да, эшкә барса да шул. Хәтта гыйбадәт кыла торган мәчетенә, кемдер үзенең ширкәвенә керсә дә, анда да без гаурәттән кытыла алмыйбыз. Чөнки хәтта шушында дуга кылдырырга, вагаз тыңларга, ярдәм сорап килгән татар яки башка милләттәге хатын-кызларны без әлбәттә киендерергә тырышабыз, яулыкларын яптырабыз. Ләкин без аларны мәчеттән әлбәттә куып чыгара алмыйбыз. Шуңа күрә бүген гаурәт урын, бүген оят җирләр җәмәгать бөтен җирдә. Һәм бүген әгәр дә кеше гынах кылыйм дисә, аның өчен бөтен яктан ишекләр ачык. Гынах кылу җиңелрәк булган сайын, урысча әйткәндә доступный, ул гынахтан кытылу, ул гынахтан ярагаю һәм саклану шул кадәр мәшәкатьлерәк. Әгәр дә гынах сиңа шул кадәр якын торса, монда да, әлбәттә ул гынахлардан саклану шуның кадәр авыррактыр. Һәм әгәр дә бүген без хәтта шул аракы эчү, шул хәмер эчү, яшьләрнең сыра пиво эчеп юкка чыгуларына гына карасак та, менә бүген без сүгәбез Горбачевны. Ләкин җәмәгать, без кичкенә вакытта, Горбачев вакытында, бер көтү анда әтиләр, бабайлар, яки талон җыеп, көне буе чират торалар, шул бер яртыны чыр өчен. Ә безнең авылда инде бөтен кешегә җитмәгәч, попутка белән 2 жарты алыр өчен Шаллыга китәләр иде. Ирләр акча җыеп, берсен җибәрәләр Шаллыга. Ул көне буе тегендә сугышып, тыртышып, чираттан бер яртысын алып кайтып, шуларны сыйлый. Менә ничек авыр иде. Әле качан гына шушы хәмер гынахасы, ә бүген кирегез теләсә кайсы кибеткә. Бөтен кибеттәге ассортиментның күпчелеге җәмәгать, яртысы гына да түгел. Кайбер кибетләрдә аракы, йөзләгән төр аракы. Йөзләгән төр, нинди кирәк, нинди төстәгесе кирәк, нинди милләттәгесе кирәк. Ә калганы закускасы шуның. Шуңа күрә бүген ул гынахлардан саклану. Бу бер генә мисал, аракы хәмер мисалы. Бүген бу гынахлардан саклану аның җәмәгать мәшәкате авыррак. Әмма ләкин гынахтан саклану авыррак булган сайын, ул синнән күбрәк көч сорый. Ул синнән күбрәк сабырлык сорый. Ул синнән күбрәк ихласлык сорый. Димәк, аның әҗере дә, аның савабы да күбрәк була. Шуңа күрә Аллаһы Тәгаләнең күзләрегезне төшерегез.
гаурәтләрне карамагыз дигән аятларын безнең бабайлар да укыдылар. Әбиләр дә укыдылар. Һәм бәлки ул заманда яшәгән имамнар да, Галимҗан Барудилар да, Фахриддиннар да, Шихабетдин Мәрҗанилар да минбәрләргә менеп яз килгәндә төшерегез күзләрегезне дип, алар да вагаз сөйләгәндер. Ләкин ул замандагы шушы күзләреңне гаурәттән саклау белән бүген безнең көндәге күзне саклау ул бер түгел. Шуңа күрә безнең бүген күзебезне гынахтан саклавыбызның савабы да һәм бу гыйбадәтнең дәрәҗәсе дә ул вакытлардан артыграк һәм күбрәк иншалла. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә ирләргә шахват биргән икән, ир хатын кызны ярата икән, хатыннарга күз төшәрдәй матурлык биргән икән, нигә соң хәзрәт аларга карамаска? Нәрсәсе бар инде аның дип, кайбер кешеләр моны аңламыйлар. Әлбәттә без иманга килдек тә, мөселман булдык та, без кеше булудан туктамыйбыз. Без беребез дә фәрештә булмыйбыз. Шуңа күрә бер мөселман ире дә хатын кызда булган матурлыкны инкар итми. Ул әгәр дә инкар итсә, димәк ул кеше түгел. Шуңа күрә сәламәт ирнең күзе әлбәттә кызга төшә. Инде сәламәт булмаган бүген яшьләр бар, аларны ирләргә төшә. Ирләрнеке. Әмма ләкин ул гадәти, табигый нәрсә. Ләкин җәмәгать менә шушы Аллаһның сынавы менә монда безнең иманыбыз сынала. Чөнки бу нәрсәне аңлау өчен, моның хикмәтен аңлау өчен иманлы булу кирәк. Һәм моннан саклану өчен дә әлбәттә безгә иман кирәк. Аллаһы Тәгалә әйе хатын кызга бирде матурлык. Ләкин ул урамда үзенең иләмнәрен ачып, үзенең зифасыннарын бөтен дөньяга күрсәтеп баручы хатын кыз ул синеке түгел. Һәм аның матурлыгы сиңа харам. Шуңа күрә син үзеңнеке булмаган әйбергә кулыңны да сузма, урлашма. Һәм син үзеңнеке булмаган әйбергә күзеңне дә төшермә. Чөнки ул синеке түгел. Ул сиңа харам. Аллаһ Тәгалә кешеләрне иман белән сыйфатлаганнан соң Коръән-и Кәримдә күзләрен төшерергә чакырды. Ягъни моны иманлы кешеләргә әйтте. Чөнки моны иманлы кешеләр аңлый. Аллаһыга булган иманыбыз безне гынахтан туктата. Чөнки кая гына барсаң да йөрәгеңдәге иманың сиңа һәр вакыт әйтеп тора. Аллаһ сине күрә. Аллаһ сине күрә. Аллаһ һәр кылган эшеңне белеп тора. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Кул әйт" диде, ирештер кешеләргә, лил муъминин, муъминнәргә диде. Иман ияләренә: "Ягудду мин абсарихим", төшерсеннәр күзләрен. Төшерсеннәр, "Ва яхфазу фуруҗахум", сакласыннар тәннәрен зинадан, азгынлыктан, "Залика азка лахум", һәм бу алар өчен чистарак булыр, сафрак булыр, паграк булыр. "Инналлаһа хабирум бима яснаун", һәм белегез, Аллаһ кешеләрнең бөтен кылган эшләрен белеп тора, хәбәрдәрдер. Күзләреңне каплап, чүпрәк белән бәйләп йөр димәде. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә күз нигъмәтеннән баш тартыгыз димәде. Аллаһ Тәгалә харам булган нәрсәдән төшереп кенә тор диде. Күзең күрдеме? Булды, күзеңне башка якка ал. Төшер, бүтән кайтарма. Асылда карау өчен хәлал булган нәрсәләр күбрәк бит. Шуңа күрә ислам күзеңне бәйләп йөр димәде. Харамнары әзрәк. Әмма ләкин шайтан һәр даим вәсвәсә кыла. Һәм кешенең тормышында һәр мизгелне Аллаһыдан ерагайту өчен үзенең көчен, үзенең форсатларын куллана. Шайтан безгә еш кына Аллаһ хәлал кылган нәрсәне ямсыз итеп күрсәтә. Бик күп кешеләр гаделлекне гаделсезлек дип уйлыйлар. Матурлыкны ямсызлык дип күрәләр. Ямсыз һәм шакшы нәрсәләр белән сыкланалар. Шуңа күрә шайтан еш кына безгә Аллаһ хәлал кылган нәрсәнең матурлыгын ала, ямсыз итеп күрсәтә. Аллаһ харам дип әйткән, Аллаһ шакшы дип әйткән нәрсәләрне матур итеп, зиннәтләп күрсәтә. Һәм әлеге Аллаһның әмре хатыннарга алдагы аятта
айырым аят булып килә, ләкин күргәнебезчә, иң беренче күзләрегезне төшерегез дигән әмер ирләргә килә. Аннары соң хатыннарга. Ни өчен? Чөнки күз зинасы. Күз афаты беренче чиратта ирләргәдер. Һәм Аллаһ Тәгалә хатын-кызларга да вакул лил муъминат. Муъмина хатыннарга да әйтте: "Ягъдудна мин абсарихинна ва яхфазна фуружахунна ва ла юбдина зинатахунна илля ма захара минха." Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Әйт муъмина хатыннарга, иманлы хатыннарга әйт, төшерсеннәр күзләрен." Шуңа күрә хатын-кызда ирләрне күзләп йөрергә тиеш түгел, төшерергә тиеш. Һәм үзләрен сакласыннар зинадан, азгынлыктан, һәм үзләренең зиннәтләрен яшерсеннәр ди. Матурлыкларын яшерсеннәр. Ни өчен ислам? Ни өчен ислам хатын-кызның гаурәтен киңрәк кылды ирнекенә карый? Чөнки хатын-кызның матурлыгы җәлеп итә. Күпме ирләрнең башларына җитә. Хәтта зур-зур илләрнең президентларын без күрәбез. Телевизорлардан күрсәтеп торалар. Аларның башларына шушы зифасыннар барып җитә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә яшерсеннәр зиннәтләрен ди. Битерсеннәр дими, яшерсеннәр. Һәм хатын-кызның матурлыгы, шибәрлеге хәләл җирдә үзенең ире өчен булырга тиеш. Берничә сүз урысча әйтеп китәм. Дорогие братья и сестры, которые нас слышат, с приходом весны открываются гаураты, и гаураты открываются не только в наших дорогах в виде кочек, в виде развалин, и гаураты открывают женщины. Приходит для нас, особенно для мужчин, молодых, пора испытаний. Когда женщины после долгой для них зимы начинают скидывать с себя одежду и обнажать свое тело, потому что долго терпели. Аллах в Коране призывает всех верующих, чтобы они опускали взоры. Скажи верующим мужчинам, чтобы они опускали свои взоры и оберегали свои тела от зина. И так будет чище для них. Воистину Аллах знает то, что они творят. Сурату Нур, 30 аят. Я хочу привести вам несколько советов, на которые указывают наши ученые в своих хутбах, трудах, и которые, иншаллах, помогут нам подчиниться этому приказу и опускать наши взоры, лишив нашу страсть от удовольствия тем, что не принадлежит нам по праву. Первая причина, первый совет. Всегда знайте и всегда чувствуйте над собой, за собой, перед собой взор Всевышнего Аллаха. И всегда знайте, что Аллах видит тебя. И всегда чувствуйте, что вы ходите по Его земле, под Его небом. И вы питаетесь тем, что Аллах вам дал. И вы находитесь под заботой, милостью Аллаха. И поэтому постыдитесь. Если ваш нафс или шайтан приукрасит для вас то, что вам не принадлежит по праву, вспомните Аллаха и постыдитесь. Постыдитесь Аллаха, ведь Он всегда нас видит. Второй совет. Всегда занимайтесь своим иманом. Ибо иман – это то богатство, которое всегда нуждается в заботе. И иман – это как иммунная система организма, которая защищает, отражает все инфекции и болезни. Иман – это сила, которая останавливает тебя от всего запретного. И чем слабее свет от твоего имана, тем сложнее тебе отказаться от греховного. Поэтому все мы должны заниматься своим иманом. Дальше. Займитесь своими намазами. Повышайте качество намаза. Ибо чем лучше станут наши намазы, тем больше они будут отдалять нас от мерзости. Ибо Всевышний Аллах сказал: «Инна ас-салата», воистину намаз, «танха аниль фахшаи валь мункар
Он запрещает, намаз запрещает нам совершать мерзость и предосудительное. После обязательных предписаний уделяйте внимание ан-навафиль, дополнительным поклонениям. Кто будет совершать обязательные деяния, фарзы и дополнительные, Аллах полюбит его. И как говорится в хадисе, Аллах станет его слухом, которым он слышит, и Аллах станет его взором, которым он видит. И этот человек не будет видеть ничего, кроме того, что Аллах разрешил для него. Также используйте метод лечения, на который указывает аят, который мы с вами прочитали, чтобы они опускали взоры. Когда глаз падает на запрещенное, вспомните приказ Всевышнего: опустите взоры. И когда опускаете взор, сделайте ният, намерение ради довольства Аллаха. Не потому, что жена рядом и может увидеть. Нет, потому что Аллах видит тебя. И сделай это ради Аллаха. И то, что ты опустил взор, да, ты лишил свой нафс какого-то удовольствия, но ты на пути Аллаха. И это поклонение, и за это тебе будет, иншаллах, аджр. Если твой нафс скажет тебе: не лишай меня удовольствия посмотреть на что-то красивое, вспомни ту награду, которую Аллах обещал тебе. Фихинна касирату тарфи лам ятмithхунна инсун каблахум валя джан. Суратур Рахман, 56 аят. Аллах Тааля говорит: там это где? Это не здесь, это в раю. Гури будут в раю, там будут девы, потупляющие взоры, которым прежде, то есть до тебя, не прикасался ни один человек и ни один джин. Поэтому не прикасайся к другим, если хочешь, чтобы Аллах наградил тебя гуриями. Также используйте то, что вам Аллах дал, то есть слух, зрение, и загружайте работой свой взор тем, что Аллах разрешил нам. Наслаждайтесь. Альхамдулилля, посмотрите на свою супругу, посмотрите на своих сыновей, дочерей, полюбуйтесь, посмотрев на свою маму, которую тебя, альхамдулилля, растила, на близких вам людей. Аллах в Коране призвал нас смотреть, наблюдать над звездами. Суратуль Мульк. Аллах говорит: посмотрите на небо, еще раз посмотрите на небо, любоваться миром животных, птиц, рек, природы и так далее, и так далее. И чем больше мы будем уделять внимание халялю, тем меньше останется времени хараму. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если кто-либо из вас где-то на улице увидел чужую женщину, пусть спешит к своей женщине. То есть у каждого дома, альхамдулилля, должна быть жена. Поэтому все мусульмане, альхамдулилля, и мусульманки, они должны делать дуа, чтобы у них была семья. Потому что иногда видишь братьев, ему уже там 30 лет, ему уже 35-40 лет, а он еще не спешит жениться. Это ненормально. Поэтому, альхамдулилля, у нас дома должна быть своя женщина, халяльная. И пророк сказал: пусть спешит к своей женщине, и это успокоит его. И многие мужчины, они дома, когда не получают должного внимания от своих жен, иногда поэтому начинают искать внимание от других. Поэтому здесь женщины тоже должны обратить внимание. Аллах субханаху ва тааля бир әмерне безгә куша, нәрсәнедер безне тыя, һәм Аллах ризалыгы өчен бер эшне кылсаң, яки кайчак кылмый калсаң, Аллах Тааля аны да безгә тагын да хәерлерәге белән кайтарып бирә. Үзенең карашын харамнан төшергән кеше Аллаһның әмренә буйсынган була. Бәхет җәмәгать Аллаһның әмренә буйсынып яшәүдә. Карашын харамнан төшергән ул үзенең йөрәген, патшасын агулы уклардан саклый. Чөнки күз аша кешенең йөрәгенә агулы ук кирип кадала. Әгәр дә патша шул ук белән агулана икән,
ул патша нинди әмер бирә, әгәр дә үзе бозылган булса. Шуңа күрә Пәйгамбәребез әйтте, әгәр дә йөрәгең сәламәт булса, бөтен тәнең сәламәт була. Әгәр дә йөрәгең авырса, бөтен тәнең авырый. Әмма ләкин менә шушы әгъзалар аша йөрәккә яки файдалы, яки файдасыз нәрсә керә. Әгәр дә бер кешенең карашы шушы агулы уклардан ябылып, йөрәкне шушы агудан сакласа, Аллаһ ул йөрәкне нур белән яктырта. Һәм Әбул-Фаварис әйтте, кем үзенең күзләрен харамнан төшерсә, Аллаһ аңа хәләл булган нәрсәләрне күрүдән ләззәт бирә диде. Ни өчен кеше хәләл булган әйбернең ләззәтен татымый? Чөнки ул харамда. Аракы ташлаган кеше күпме кеше әйткәне бар. Хәзрәт, шәйнең тәмен татый башладым ди. Аракы эчеп аны татып булмый. Зина юлыннан китеп күпме кешеләр әйтәләр. Бузык юлдан киткәч, хатыным үзгәрде ди. Матурланып китте ди минем өчен ди. Шуңа күрә Әбул-Фаварис әйткән, күзләреңне харамнан төшерсәң, Аллаһ сиңа хәләлдән ләззәт бирер ди. Шуңа күрә Раббым безгә харамнардан күзләребезне төшереп, Раббым безгә хәләл булган нәрсәдән ләззәтләнергә насыйп итсә иде. Һәм иң зур ләззәт, иң зур ниғмәт җәннәтләрдә Аллаһыны күрү. Аллаһы Тәгаләне күреп, шушы бөек ләззәтне, шушы бөек ниғмәтне татуларны безгә Раббым насыйплардан кылса иде. Амин. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره